Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал Хәйрлики, хәзер булачак темалар хакында. Татарстан Конституциясына 26 ел. Үзе бер зур бәхәс булды, чөнки безнең югары советта бик көчле оппозиция. 1992 елда республиканың төп документы нинди шартларда һәм нинди бәхәсләр белән кабул иткәннәр. Айза Шаймарданов. Моңалар 1 ел әзерләнгәннәр. Это историческая дата, ее никогда нельзя забывать. Хәтер парадына китү мизгелләрен Алия Хәйретдинова күзәтте. Үзара салым халыкка зур ярдәм. Жоллар бик начар, авыруларга да килә алмыйлар, пожарный машиналар да кira алмыйдыр. Татарстан авылларында нинди эшләр башкарыла, булар хакында тулырак Диаз Рахман. Онытылган кыйга тап булганнар. Күңел өчен, җан өчен. Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен. Ничек Азнакай районы Татар Шуганы авылы халкы тарихны яңарта. Филүзә Хәмидуллина күреп кайтты. Бүген Татарстан Конституциясе кабул ителгән көн. Ул бик катлаулы шартларда 1992 елның 6 ноябрендә барлыкка килә. Илдә үзгәрешләр чоры. Республика нинди үсеш юлыннан китәр? Юнәлешне билгеләячәк документны иң актив, зирәк акыллы, алдынгы карашлы шәхесләре яза. Халык белән фикерләшәләр, нәтиҗәдә Конституция текстына 5000-нән артык тәкъдим һәм төзәтмәләр дә кертелә. Аның үткәне һәм бүгенгесе хакында Айза Шаймарданов. Нәкъ 26 ел элек Татарстан парламентында республиканың төп документы Конституция кабул ителә. Ул вакытта ул әле Югары Совет дип аталган. Республика статусын билгеләүче айрым маддәләрне хәтта килештерү комиссияләре төзеп, айрым тавышка куеп кына кабул итәләр. Озак бәхәсләрдән соң 1992 елның 6 ноябрендә менә шушы документ барлыкка килә. Советлар вакытында ТССР өчен язылган Конституциядан айырмалы буларак, әлеге документ Татарстан айрым үзе кабул иткән бәйсез документ санала. Сейчас я буду ставить на минуточку внимания. Менә Фәрит Мөхәммәтшин ярсу депутатларны тынычландырырга тырыша. Бәхәс өстенә бәхәс, иң элек Конституциянең 3 нөсхәсе була. Шуларның берсендә республикада бары татар теле генә дәүләт теле итеп күрсәтелә. Депутатлардан барлыгы 500 тәкъдим керә. Үзе бер зур бәхәс булды, чөнки безнең югары советта бик көчле оппозиция. Татарстанның суверенитетына каршы оппозиция бик көчле иде. Ул вакытта Югары Совет депутаты Фәндәс Сафиуллинның кайбер тәкъдимнәре Конституциядә дә урын ала. Татарстанның сугышка каршы булуына багышланган шуларның берсе. Көчлерәк статьяны берсен үткәреп булды. Дәүләтләр һәм халыклар арасындагы бәхәсләрне хәл итү чарасы буларак көч куллануны һәм сугышны Татарстан Республикасы кире кага. Татарстан Республикасында сугышны пропагандалар тыела. Менә бу минем статья. Конституция, суверенитет декларациясе һәм мөстәкыйльлек референдумы нәтиҗәсендә кабул ителә. Озак фикерләшкәннән соң гына тавышка куела ул. 172 кеше хуплый, бер депутат каршы һәм 9 тавыш бирми. С принятием новой Конституции Республики Татарстан. Мы были практически первопроходцы. Без бу эшне башлап йөрүчеләр идек. Конституция комиссиясе әлбәттә демократик илләрнең шактый документларын өйрәнде. Европаныкын, Америка Кушма Штатларыныкын да карадык. Без алардагы гомуми тәгълиматларны, ягъни принципларны алдык. Бик нык үзгәрде, ләкин аның төп өлешләре калды. Анда суверенлыгыбыз безнең язылган, аны берничек тә уеп алып булмый. Чөнки безнең конституциябыз референдум рәвешендә кабул ителде һәм аны халык үзе генә үзгәртә ала. Татарстан Конституциясе көне бәйрәм дәүләт биналарында әлемнәр җилферди. Татарстан халкы бу көнне ел саен ял итә. Бүген Татарстанның Конституциясын кабул иткән көн. Бүген 6 ноябрь Татарстанның Конституция көне. Республика получила свои права, и население получило свои права. Оларга инде һәр вакыт безгә ял име, бәйрәмнәр тем более ял, ул двойной ял була инде безгә. Татарстан Конституциясе Россиянекенә караганда 1 ел алдан кабул ителә. Ләкин 2000 елларда илдә хакимият вертикале оешкач, аңа 20гә якын төзәтмә кертелә. Ләкин төп маддәләре хәзергәчә үзгәрешсез саклана. Айза Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.
Газиз республикабызга тыныч һәм имин тормыш телим. Конституция көне уңайыннан Татарстанлыларга Рөстәм Миннеханов мөрәҗәгатен юллады һәм анда ул төп канунның мөһимлеген ассызыклый. Үзгәрешләр чорында Россиядә беренче булып үз конституциясен яңарткан субъектлар арасында республикабызда бар иде. Документның төп принциплары вакыт сынавын үтте һәм илнең башка төбәкләре өчен үрнәккә үрелде. Республиканың төп законына таянып, без икътисадны һәм социаль өлкәне ныгытабыз. Бу кешеләрнең тормыш дәрәҗәсен һәм керемнәрен арттыру, яшәү өчен уңайлы җирлек булдыруга мөмкинлек бирә диелгән әлеге котлауда. Бүген алар өчен икеләтә бәйрәм Балтач районының Мельничный авылында озак көттергән ФАП бинасы да ачылды. Искесендә кайнар су да булмый, тәрәзәдән җил өрә, медицина җиһазлары җитми торган була. Яңасы нинди мөмкинлекләр бирә һәм авыл халкының бу уңайдан ничек бәйрәм итүе безнең репортажда. Мельничный авылы егетенең җыры ФАПка багышланган заман яңа медицина үзәген озак көтәргә туры килә аларга. Шуңа да бу көнне авыл халкы бәйрәм итте. Иске медпунктны Мельничный халкы куркыныч төш кебек искә ала. Сулар юк, газлары, отоплениесе анда. Инде бүтән авыллардан да ачып бетерделәр. Инде бездә генә юк дик, без инде кайгырып та куйган. Сухожировой шкаф үзебездә инструментларны стерилизовать итәргә була. Хәзер монда яңа бина гына түгел, заманча җиһазлар дәвалау өчен зур мөмкинлекләр бар. Аерма бик зур инде, монда якты, уютный, чисто. Көненә приемга 10-15 кеше килә. Аннарысын йортларга, өйләргә йөри алмаучы авыруларга йөрибез инде. Әлеге ФАП 2 авыл Мельничный һәм Иске Чипияда яшәүче 300 кешегә хезмәт күрсәтәчәк. Республика акчасына төзелгән. Шундай фельдшер-акушер пункты шушы сәламәтлекне тотып торырга, контрольдә булырга мөмкинлек бирә. Әгәр дә озак, бәхетле яшим дисәң, бәләкәй вакыттан, яшь вакыттан үзенең сәламәтлеген карарга кирәк. Мельничный авылында бүген 200 кеше яши. Бу Утмурт саласы. Тагын бер мәсьәлә бар. Монда юлларны рәткә китерүләрен телиләр. Балтач районыннан Айзат Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Алар ил конституциясенә каршы килерлек эш алып барган, үз сафларына яшьләрне җәлеп иткән ябык яшерен оешма оештырган. Бүген федераль куркынычсызлык хезмәте вәкилләре Хизбут Тахрир әл-Ислами тарафдарларын кулга алды. Бу оешма Россиядә 2003 елдан бирлек тыелган. Хукук сакчылары азнакай белән бөгелмәдән тикшерү уздыра һәм 2 кешене тоткарлый. Алар террорчылык оешмасының Татарстан бүлеге башлыклары дип шикләнелә. Бүген Советлар Союзы герое Борис Кузнецов Самарага юл алды. Анда иртәгә хәтер парады узачак. Аның белән бергә Казан кадет мәктәбе укучылары да бара. Барысы бергә 60-ка якын кеше. Мәскәү, Воронеж, Куйбышев, нәкъ менә шушы шәһәрләрдә 41 елда парад үткәрелә. Ул чактагы хәрби җыен Октябрь революциясенең 24 еллыгына багышлана. Татарстан делегациясен хәтер парадына исә Алия Хәйретдинова узатты. Шинельләрен, ак перчаткаларын кигән кадетлар иртәнге 5-тән аяк өстендә. Иртәгә аларны Самарада көтәләр. Егетләрнең һәммәсе 1941 елда узган парад турында укып белә. Парад имеет историческое значение. Бу парад тарихи әһәмияткә ия. 41 елда японнар бу парадны үткәргәннән соң сугышка кермәгәннәр. Без хатирәләрне саклыйбыз, анда катнашкан бабаларыбыз алдында баш иябез. Парады они Парадлар элек-электән хәрби хезмәткә барган сугышчыларның рухын күтәрә. Без учратыбызда ата-бабаларыбызны искә алабыз. Казан-Самара маршрутын инде 4 ел буе Советлар Союзы герое Борис Кузнецов та уза. Сугыш аның өчен 42 елда башлана. Ленинград, Днепр өчен көрәшә, Польша белән Румынияны азат итә, Берлинны ала. 17 яшендә ул герой була. Аның дивизиясе Днепрны кичкәндә 17 разведчикның гомере изелә. Ул 3 тапкыр яраланган булса да, сугышчан биремне башкарып чыга һәм исән кала. Я, как ветеран Великой Отечественной войны, Мин Бөек Ватан сугышы ветераны буларак, Бөек Ватан сугышы елларында булган вакыйгалар бер кайчан да онытылмас дип ышанам. Бу исә тарихи дата һәм аны бер кайчан да онытырга ярамый. 7 ноябрьдә хәтер парады Самараның төп мәйданында узачак. Быел аны җиңү коралына багышлыйлар. Аның үрнәкләрен Урал, Мәскәү һәм Тольятти музейларыннан китерәчәкләр. 1941 елны да корал һәм хәрби техника күрсәтелә. Сугыш кызган чакта нинди парад? Советлар Союзы һәр көнне шәһәрләрен югалта. Гитлерчылар биноклендә инде Мәскәү күренә, ә монда парад. 7 ноябрь кичендә чит ил вәкилләре Совет хәрбиләреннән ничек инде Тыл шәһәрендә моның кадәр хәрби техника һәм ни өчен ул фронтта түгел дигән сорауга бер генә җавап ала. Монысы резерв.
Бүген кич Борис Кузнецов Самарада булачак, иртәгә һич шиксез парадта. Анда үзе узмаса да хезмәттәшләрен исән имин күрү мөмкинлеге бит бу. Бер очрашу, үзе бер гомер. Алия Хайретдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. 18 ноябрьдә Татарстанда үзара салым буенча референдум узачак. Быел анда республиканың 844 авылы катнаша, аларда халык 100 сумнан алып 2000-гә кадәр акча җыю мәсьәләсен хәл итәчәк. Бу суммага республика бюджеты 1-гә 4 исәбеннән акча өсти. Биектау районының Айбаш җирле үзидарәсендә башкарган эшнең нәтиҗәсен күрәләр һәм яңаларына тотынырга да җыеналар. Моны исә Нияз Рахман күреп кайтты. Быел Айбашта 300 метрга салынды. Но барысы соңгы 5 ел içinde 2 чакрымга якын авыл içinde юллар чәтелде Айбаш авылы. Айбаш җирле үзидарәсе рәисе Равил Сафиуллин таш салынган яңа юл Тукай урамында яшәүчеләрнең күптәнге хыялы иде ди. Яз көз моннан керә һәм чыга торган булмый катлаулы мәсьәләне хәл итәргә үзара салым ярдәмгә килә. Дәүләттә өстәгәч саллы гына сумма барлыкка килде җитәкче. 150 мең халыкның үзеннән җыелган акча, дәүләт софинансировать иткән 600 мең дип әйтегән, шуның белән барысы 750 мең акча җыелган безнең. 2 сумнан җыйганда инде һәрбер кешедән. Монысы күрше Кудаш авылы, ул шулай ук юллы хәзер авылга кадәр дәүләт программасы ярдәмендә таш юл төшиләр, урамнарга үзара салым булыша. Авыруларга да килә алмыйлар, пожарный машиналар да кira алмыйдыр, бик начар. 300-дән җыйдык. Тагы да җыелсын инде. Айбаш җирле үзидарәсенә барлыгы 6 авыл керә. Узган елгы референдумда 300 сум акча җыярга дигән карар кабул ителә. Башкарасы эшне халык үзе киңәшләшеп билгели. Каракүл авылында үзара салым акчаларына быел яңа зират кыймасы тотканнар. 100 мең акчага без алдык материаллар зират әйләнәсен. Әйләндереп аларга материаллар алдык. Ул кешесе үзе шулай ниятләде инде, материалны сатып алдык үзара салым акчасына. Алар эшләтүен үзләре эшләделәр. Акчасын бергәләп җыйгач, эше дә бер тигез булырга тиеш. Айбаш җирле үзидарәсенә кергән, хәтта кечкенә генә авылларында читтә калдырмаска тырышалар. Монда да халык зары игътибарга алына. Нибары 34 Капсабаш авылы юлында бу бердән-бер күпер, ул шактый яныш хәлдә була һәм быел ниһаять аңа капиталь ремонт ясала. Әлбәттә, үзара салым акчалары кулланыла, барлыгы 100 мең сум күләмендә. Монда инде яңа плитәләр түшәлә һәм инде өстенә менә шулай таш та җәеп куялар. Авылга кадәр килеп, кире борылып китмиләр. Хәзер язгы сулар да бу күперне агыза алмый. Юллар, күперләр, зират кыймалары булар соңгы еллардагы башкарылган эшләр. Җирле үзидарәдә алдагы референдумга да бурычларны туплыйлар хәзер. Актив белән җыелышып, авылларда йөреп кешегә аңлатабыз. Киләсе елга без әле шул башны әйләнәләрен дәвам итәбез. Башка авылларда шулай ук безнең юллар төзәтү һәм Яңа авылында безнең зиярат әйләнәсе яртылашланган килеш иде. Алар ниятләделәр зияратны әйләндереп бетергә. Шулай ук без суны тәртипкә китерү буенча Яңа авылында менә буралары тузган чишмә суының. Дәүләт ярдәм иткәндә һәр җыелган 1 сумга 4 сум өстәү мөһим мәсьәләләрне хәл итүдә ярдәм итми калмаячак. Соңгы елларда республикада барлыгы 806 миллион сум акча җыела, бюджеттан 3 миллиард сумнан артык акча өстәлә. Үзара салым буенча референдум Татарстан буенча 18 ноябрь көнгә билгеләнгән. Биектау районыннан Нияз Рахман, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Хәзер алдагы темалар хакында. Онытылган кыйга тап булганнар. Күңел өчен, җан өчен. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен. Ничек Азнакай районы Татар Шуганы авылы халкы тарихны яңарта. Филүзә Хәмидуллина күреп кайтты. Май канатыннан алып фотоаппаратларга кадәр. Совет чоры тарихы бер музейда аны гап-гади авыл абый оештырган. Ул кешеләрнең үзенчә бер фатиясе. Яшьләр менә гаҗәпләнәләр. Музейда Фәрүзә Мәҗитова булды. Табылдык дисәң дә табылдык. Азнакай районының Татар Шуганы авылы халкы узган гасырның 70-нче елларында укытылган һәм югалган кыйны таба. Бурасы имәннән. Шуңа күрә метр ярым тирәнлектә су эчендә торса да әйбәт сакланган диләр. Иң мөһиме, суы да чыга. Авыл халкы өмәгә җыелып, бәйрәм ялларында кыю тирәсен тәртипкә дә китергән. Хатирәләрне уяткан чыганакны Филүзә Хәмидуллина барып күрде. Чыгып караган идек, бурасы килеп чыкты. Суфия Камалова гаиләсе өчен бу кыю гына түгел, әнәсел яткарыды. Ана әле бер гасыр элек кайнанасы Гафия торгыза. Күп еллар кыю урам өчен бердән-бер су чыганагы булып тора. Күмелгән кыюны әллә ничә тапкыр эзлиләр, тик табылмый. Без аны казып карадык, рузыпалы ипләп кенә. Аның бурасы исән булды, башта 1-2 бурасы. Аннан тагын төшеп казып карадык, тагын 1-2 бурасы. Карагыз, уже ничек су чистарган, уже су чиста. Авыл картлары Гафия кыюсының тәмле суын әле дә сагынып искә ала. Иң тәмле суы да шәргә, мунчага баш юарга, әниләр безне монда җибәрәләр. Менә күңел тула. Ул яшьлектә барсын да уйлап та тормыйсың. Менә алгая, һаман яшьлеккә кайтасың.
Шул чорлар, ул бит яшьлек бер вакытта сантылмый. Авыл картлары сүзләренчә, бу койдан суны узган гасырның 70-нче елларына кадәр алалар. Ул вакытта алар бердән-бер су чыганагы була. 1968 елда авылга су кергәчтән, мондый койларның инде кирәге калмый, һәм аларны оныталар. Имән бурасы 70 ел су эчендә метр ярым тирәнлектә ятса да берни булмаган. Төбендә 7 урыннан шишмә суы чыгып ята ди халык. Аны чистартырга дип өмәгә ярты авыл килә. Авыл бит инде элек-электән әйтәләр. Үткәнен белмәй икән, авылның аның киләчәге юк дип. Шушы үткәнне югалтмау, булганын барлап, үзебездән калган буынга тапшыру. Авылда шишмә суы кытлыгы юк үзе. 5 ел элек республика программасы буенча яңа 3 скважина казыйлар, трубалар сузыла. Әмма бу кыйга да сукмак суынмас диләр. Аны хәзер хатирәләр кыйысы дип йөртәчәкләр. Азнакай районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры үзенең 85-нче туган көнен билгеләп үтә. Юбилей сезонын Әмирхан Неники әсәре буенча сәхнәләштерелгән Гөләндәм туташ хатирәсе спектакле белән башлап җибәрделәр. Пьеса Кәрим Тинчуринның якын дусты Салих Сәйдәшевнең беренче мәхәббәте хакында. Театр премьерага ничек әзерләнгән һәм яңа сезонда тамашачыларны ниләр көтә? Бу хакта Рония Абдрахманова. Якты һәм чын хисләргә нигезләнгән мәхәббәт тарихы. Бу бөек композитор турында классик язучы тарафыннан язылган бердән-бер әсәр. Юбилей сезонының әлеге спектакль белән башлануы юктан түгел. Салих Сәйдәшев Кәрим Тинчуринның бик якын дусты булган. Пьесада тәҗрибәле һәм чагыштырмача яшь артистлар да катнаша. Бик яратам театрны, әлбәттә, менә безнең өчен бу юбилей сезоны, ул яңа репертуарга бай булыр дип бик өметләнеп калабыз. Мин бик шатмын, мин бик бәхетлемен, чөнки бу әйдәп баручы театрларның берсе. Тинчурин театры тамырлары белән узган гасырның 30-нчы елларына барып тоташа. Безнең иң беренче Булат бабай дигән спектакль безнең булган Питрәч районында, Шәлә авылында буелган 33-нче елны. Менә шуннан башланып китә инде. 88-нче елны, 1988 елны инде безнең театр күчмә булудан туктап, шушы бинага килеп төшә. Исламия Мәхмүтова ул елларны яхшы хәтерли. Артистның иҗат юлы 55 ел элек шушы театрдан башлана да. Бөтен дөньяны әйләндек 55 ел эчендә. Татар халкыбыз кайда яшәсә, без шушында булдык. 85 ел дәвамында театрда йөзләгән спектакль сәхнәләштерелә. Төгәл саны юк, чөнки архивлар югалган. Бу театрда Прозат Исәнбәт, Равил Тумашев кебек атаклы режиссерлар рухы бар диләр. Бүген яраткан театрларның туган көн шатлыгын бүлешергә тамашачылар да зал тутырып килгән. Яратып йөрибез, гел килеп торабыз. Бик матур коялар, безгә бик ошый. Театрларны бик яратам, бик җырыйм. Вакытым булганда килергә тырышам. Әсәрне укыган вакытта бер төрле укыйбыз. Театрда уйнаган вакытта ул бүтән төрле булырга мөмкин. Шуны менә аермасын күрәсе килә. Бу сезонда инде 18-нче ел рәттән куелучы мәхәббәт чишмәсе дә бар. Декабрь аеннан тамашачылар соравы буенча "Син бит минем бер генәм" дигән спектакльдә яңа артистлар белән кабат сәхнәгә кайта. Юбилей сезоны кысаларында Тинчурин театр артистлары Татарстан районнары һәм Россия төбәкләре буйлап гастрольләрен дәвам итәчәк. Мәхәббәт чишмәсе, Ак тәүбә, Кара тәүбә спектакльләрен алар быел Себер якларында, Төмән, Новосибирск кебек шәһәрләрдә күрсәтергә җыеналар. Рания Абдрахманова, Алмаз Зыяддинов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан гомумән үзенчәлекле кешеләргә дә бик бай. Шуларның берсе мәсәлән Лоиш районыннан Равил Камалов. Ул үз гаражында Совет чорында көн күрештә кулланылган җиһазларда музей оештыра. Монда ни генә юк: күкеле сәгатьләре, кул тегермәне, сепаратор, радиоалгычлар. Хәзер аның ишек алдыннан мәктәп укучылары, ветераннар, күршеләр дә өзелми. Бу урын ни өчен шулай үзенә тарта? Фәрүзә Мәҗитова да сирен белешеп кайтты. Ипини пешеришен баштан ун кирәк. Аны тарттырырга кирәк, тарттырырга. Ипи салу тарихы, фотосурәт ничек ясалган, сызым кирәк яраклары. Элекеге хушбуйларны да иснәп карарга була монда. Экскурсияне музейны оештыручы үзе Равил Камалов уздыра. Май канатыннан алып иске телевизорларга кадәр булар бары да гаражда. Мин үзем Әлки районының Карамал дигән авылда туганмын. Шушы әйберләрне җыйганда менә үзебезнең авыл кешеләре бик күп ярдәм иттеләр. Инде монда күбесе шушы Карамал авылыннан алган. Мин аларга бик зур рәхмәтлемен. Чөнки бөтен кеше кайсын шәһәрдә, кайсы төрле урыннардан эзләп табып миңа ярдәм иттеләр. Экспонатларны 10 ел җыя ул. Равил Камалов хәзер пенсиядә. Аңарчы Казанның элекеге Бауман районында җитәкче урыннарда эшләгән. Ул чактагы сәркәтибе Наилә ханым да монда. Кешеләрен таптым, мәсәлән, кешеләрен анасын үзендә эшләгән кызлар аны киендерделәр. Анарга менә кашлар куйдылар, анарга куйдылар, кулларына бөтен нәрсәләрне бизәделәр. Минем хатынымның да исеме Наилә.
Гади музей гына түгел бу, дивар да темалап бүленгән. Ул чактагы 1 сумга нәрсә тия? Рауил Камалов исәпләп чыгарган. 100 тартма шырпы, 50 дәфтәр, 50 тапкыр автомат телефоннан шалтыратып сөйләшү. Балаларны китеп булмыймында, без ничә тапкыр килгәнебез бар инде. Тотып карыйлар. Эпоханы аңлар өчен әйберләрне тотып карарга кирәк. Әйберләрне тотып карамыйча, былай сөйләшсә генә, бала аңламый. Авылларда мондый энтузиастларны табырга бик әс инде, конечно. Иске сәгатьләр, иске телевизорлар, радиоприемниклар. Бу музейда элеккеге әйберләр. Родители жили в это время, и как бы вот это очень интересно узнать. Музейда экспонатлар шул кадәр күп, алар бер бүлмәгә генә сыймый. Сыймаганнары күршедәге гаражда саклана. Әйтик, менә бу 70 еллык бишек. Монда менә бер кыз да йоклап ята. Рауил абыйның планнары зурдан. Киләчәктә бу музейны зурайтып, анда балалар өчен элеккеге фильмнарны күрсәтү мөмкинлеге булдырмакчы. Тик моның өчен аерым бина кирәк. Бу теләген авыл җирлеге башлыгы район җитәкчелегенә җиткермәкче. Лаеш районнан Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Гадәттәгечә чыгарылышыбызда иң кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич. Бүген нинди кызыклы яңалыклар бар? Хәерле кич. Фәнис, безнең Ак Барс командасы кунакта уйнау сериясендә Түбән Новгородта көч сынашты. Инде җиңелде дигәндә алар үзләренең көчләрен табып уңышка ирештеләр. Ә менә Рубин командасы кызганыч уңышсызлыкка дучар булды. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Рубин футбол командасының 11 уенга сузылган җиңелүсез сериясы үзелде. Россия премьер-лигасының 13-нче турында Казанлылар кунакта Оренбург футболчылары белән көч сынашты. Барысында бердән-бер гол хәл итә. Кыр хуҗалары пенальтидан уста файдаланды. Оренбургта 0-1 исәбе белән җиңелгәннән соң Рубин 8-нче урынга төште. Киләсе елда Корбан Бердыев уенчылары Казан Арена стадионында гамәлдәге Россия чемпионы Мәскәүнең Локомотив командасын кабул итәчәк. Ак Барс уенчылары хәтта җиңелде дигәндә дә уңышка ирештеләр. Казан командасы Түбән Новгородка килгәнче кунакта нефтехимикка оттырган иде. Бу ел составта үзгәрешләр күзәтелә. Һөҗүмче Данис Зариповны Артем Михеев алыштырган. Андрей Педан урынына бызган Никита Лямкин чыкты. Элек торпед составында уйнаган Алексей Потапов бу очрашуда шул коллективка каршы чыгыш ясый. Тәнәфестән соң боз хуҗалары бер-бер арты тагын 2 гол кертте. 3нче периодта Ак Барслар җиң сызганып һөҗүмнәргә керешә. Андрей Марков белән Александр Бурмистров торпеда капкасына тагын 2 гол юллады. Овертаймда Артем Лукаянов Ак Барс командасына җиңү китерде. Нәтиҗә 4-3 Казанлылар файдасына. Неудачный второй период. Икенче период үтә дә уңышсыз булды. Шуңа күрә үзгәрешләр, төзәтүләр ясарга туры килде. Инде 3нче өлештә без үзебез уйнарга теләгән хоккейны күрсәттек. Континенталь хоккей лигасында тәнәфес игълан ителә. Ул Евротурның Финляндиядагы этабы белән бәйле. Россиянең Олимпия җыелма командасына Ак Барс клубыннан Дмитрий Юдин белән Роман Абросимов чакырылган. Гимнастика осталары Казанга җыела. Бу атнада башкалабызда Россиянең иң көчле спортчылары җыелачак. Нәфис гимнастика буенча Россия күләмендәге ярыш башлана. Ачылыш тантанасы 9 ноябрьгә билгеләнгән. Ә хәзер тэквондо турында мәгълүмат. Татарстан тэквондочылары Динамо җәмгыятендә узган чемпионатта җиңү яулады. Ил күләмендәге ярышларда бардыгы 16 комплект медаль уйнаттылар. Төрле төбәкләрдән 100дән артык спортчы җыелган иде. Татарстанлылар 6 алтын, 2 көмеш һәм 2 бронза медаль белән бүләкләнде. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Ноябрь аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 267 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта көндез карлы яңгыр явачак. Температура +2 градус. Төнлә һәм иртән юлда бозлавыклар көтелә. Шуңа күрә мөмкин кадәр игътибарлырак булсагыз иде. Төн якын чыгышта көндез +2 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Мензелевскида урыны белән кар, ә урыны белән яңгыр явуы көтелә.
Әпәнже шәмбе көнне аязучан болытлы һава көтелә. Көндез температура плюс саклана, атна ахырына инде антициклон кояшлы һәм салкын һава алып килә. Төньяк көнбатыш Орша, Кукмара, Балтачта шулай ук явым-төшемнәр көтелә. Җил төньяктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә явым-төшемнәр юк диярлек. Температура плюс 5 градуска кадәр. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нырлат, Аксубайда иртән бераз кар, ә көндез яңгыр явачак. Яхшы һава торышы, яхшы кәеф алып килә диләр. Шуңа күрә һава шартлары һәрчак нәкъ менә без теләгәне булсын иде. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Фармта клиникасы Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Белешмәләр өчен Казандагы телефон 292 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Хотите встречать рассвет из окон своей квартиры, наслаждаться свежим воздухом и прекрасными видами? Тогда вам в жилой комплекс Приволжский. Успейте приобрести квартиру с индивидуальным отоплением в кирпичном доме. Звоните 561 08 81. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җаваплылыгы шикләнгән СМУ 12 җәмгыяте. Кулай бәядән фатир сатып алырга ашыгыз. Кирпич йортта аерым җылыту системалы әзер квартирлар Приволжский торак комплексында. Саф һава һәм Идел елгасына гаҗәеп матур күренеш. Телефон 561 08 81. Башкалабыз Казанда явым-төшемнәр юк диярлек. Температура 6 градуска кадәр. Көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 760 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 88%. Җирнең магнит каратыныш. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Ос медицина үзәге сезгә операциясыз һәм протезсыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итәчәк. Монда заманча технологиялар кулланып, үз эшенең осталары сезгә тулы канлы тормышка кайтырга булышырлар. Артрит, артроз, бүсер, операция. Туктагыз, кискен чаралар кулланмагыз. Умыртка баганасы, буыннар авыртса, доктор Ос клиникасы белгечләренә мөрәҗәгать итегез. Монда тирә хәрәкәт аппаратының иң катлаулы авырларын авыртусыз һәм операциясыз дәвалыйлар. Сәламәтлегегез өчен тәҗрибәле табиблар командасы җавап бирә. Заманча медицина җиһазлары белән дәвалау һәм комплекслы игътибар каралган. Безгә килегез. Бирдә сәламәт һәм тулы тормышка кайтырга бик җиңел булуына ышанырсыз.